гаиләдә. Әгәр дә без гаиләдә нигез салмасак, ул телебез югалачак. Ләкин гаилә ул гади телне бирә ала үз баласына. Әдәби тел аның үсеше балалар бакчасыннан башлап, ул инде мәктәпләрдә аның киләчәге, җәмгыятьтә безнең телебезнең киләчәге. Һәм менә шушы безнең йолаларыбызны саклап, шундый матур чаралар үткәргәнегез өчен рәхмәт белдереп, мин инде коры кул белән килмәдем, башкаларыбыздан әймән. Конечно же, мои скромные книги для детей, я думаю, они найдут своего читателя, многие из них на русско-татарском языке. Да, вот. И сейчас я хочу Менә, карагыз, нинди уңган ханымнар ярышыр бүген. Әйдәгез, алар белән якынрак танышыйк. Диана Гимаддинова, Дзержинск шәһәре. Тормыш иптәше белән 2 балаларын тәрбиялиләр, хәзер декрет ялында. Тормыш девизы бердәмлектә безнең көч. Алсу Хайретдинова, Пильна округы, Сафаджай балалар бакчасының тәрбияче урынбасары. Җырларга, биергә, тәмле ашлар пешерергә, алмаз мозаикалар җыярга ярата. Тормыш девизы уйна, җырла, бие гөл, яшәвең булыр гөл. Алсу Гөбәйдуллина, Сергач округы, Грибан авылы. Хуҗабикә, тормыш девизы һәр көнгә шатланып яшәргә, булганына шөкер итәргә һәм җыр-моңнан аерылмаска. Венера Жафярова, Түбән Новгород, Медис медицина үзиге администраторы, өлкә автономиясе активисты, бала чактан җырларга ярата. Татар кызы 2017 һәм халыкара матурлык бәйгесе лауреаты. Тормыш девизы бүгенгене иртәгәгә калдырма. Гульнара Мусина, Сергач округы, Кочка-Пожар мәдәният йортының мәдәни оештыручысы. Гаиләсе өчен Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле, дусларын ихтирам итә. Үзенең эшен һәм балалары белән шөгыльләнүне бик ярата. Тормыш девизы камиллекнең чиге юк. Елена Ахмеджанова, Спас округы, Татар Муклукасы авылы. Социаль хезмәткәр, 3 бала әнисе, тәмле ашлар пешерергә, чәчәкләр үстерергә ярата. Тормыш девизы бәхетең булмаса, эзлә, тапсаң, югалтма. Венера Камалетдинова, Кызыл Октябрь округының өстәмә белем бирү үзәге методисты. Тәмле ашлар пешерергә, чәчәкләр, гөлләр үстерергә, чисталыкны, пөхтәлекне ярата. Тормыш девизы абындыңмы, егылма, сыгылсаң да сындырма.